Атам, кичер аларны. Нишләгәннәрен белмиләр. Әгәр син Мәсих булсаң, коткар үзеңне һәм безне. Худайдан курык, безнең җәза бер үк. Ул бер начарлык кылмаган. Патшалığına килгәч, мине исеңә ал, Гайса. Вәгъдә бирәм. Бүген үк минем белән оҗмахта булырсың. Мин үледән терелү һәм тормыш. Миңа иман китерүче кеше үлгәннән соң да яшәячәк.